Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Тәүбә. Унҗиденче бүлек. Җепшек кышның эш пошыргыч яңгырлы көне. Һавалар хәзер базар бәяләре кебек. Кыш дип зурлап тун киеп чыксаң, яңгырга тап булып, киемнәр әмитәсең, шиллә җитте дип алданып, кыска җиңле күлмәк илсәң, ышкынган мәлләттеге абзый шундый салкында яланга җири дип төртеп күрсәтәләр. Сөякләрне туңдырып үтәли җил исә җәй айларында. Мондый вакытта конторада кәгазьләр караштырып утыру хәерле. Шуның өстенә шәһәрнең иң абруйлы авторитеты Вахапов сәгать 10-га килеп чыгарга рөхсәт сорады. Килүенең сирен әлегә Сәйит белми. Полиэтилен белән күпме кеше байды, күпмесе шунда пышранып, төрмә ишеген шакымыйча кирде. Тап кушылма урнашкан төбәкнең ярты милициясен утыртып бетерделәр. Шунда кул җылытучы Нургали җәтмәгә ләкми, шуып чыга. 9 баллы штормда да кыя төсле җил яңгырга күкрәген куеп тора бирә. Чөнки ул үзе җил төсле. Дөньяның астын үскә китерергә, зилзилә куптарырга мөмкин. Ә аның үзен тотып алу түгел, күреп тә булмый. Вахапов элек Казан заводларының берсендә эшли. Берәүләргә дә өлеш тәлинкәсе тотмыйча, коммунистларны мактап сәхнәдән нәгърәләр урмыйча, сасы цехның һавасын иснәп, үз сәгатен көтеп, җае белән яши бирә. Вакыт сукканны әллә нишәнче тоемы белән сизеп ала һәм рәсми эштән китеп, берничә яраннарыннан гына торган кеше предприятие ача. Кая нәрсә ятканны кемгә сатасын, кемнең кесәсенә ни куясын, кайсы түрәне майдысын яхшы белә. Мәче мыйыгы ялгышмый, Нургали тиз арада шәбәя. Шәме каты җилдә дә сүнми торган хәлгә килә. Хөкүмәт һәм халык малы тота белсәң, күпләргә җитә ул. Әнә Азәрбайҗан егете Шаллыда күргән белгән татар мөкиббән китеп сөйли торган полиэтиленнан әйберләр җитештерү белән мәшгуль булган менә дигән завод салды. Шималны Казаннан ташый, табыш малын, КАМАЗ машиналарын туган иленә озатып тора. Нургали Вахапов исә туган халкына хезмәт итә. Үзе белгәнчә, аңлаганча. Малны, акчаны саный белүе хәтта кымсызлыкка барып җиткән кысынкылыгы коткара диләр үзен. Аңа карата Саранның башына байлыгы җиткән мәкаләдә туры килми. Аннан килеп, бөтенесенә юмарт булып кына оҗмахка кирип булмый. Үзе белә торгандыр. Бусы ташыган чиләктән түгелгән су гына, гайбәт чүпрәсе. Китне көтеп утырганда бүлмәгә Фердинанд бәреп кирде. Гадәтенчә ашыга, кабалана, тотлыга. Күңелсез яңалыклар әткекелим, Сәйит Яруллович, диде ул кул биреп. Фердинанд игелектә иң кызыклы шәхесләрнең берсе. Яшы 40-ка җитеп килә, шим кара чәчләрен урыны белән кырау уртлаган. Холкы берсе алга чыгып, икенчесе бөкрәеп, эшкә баткан тешләре кебек каршылыклы. Әйтерсең лә табигать Фердинандны яратканда, берсе икенчесен юкка чыгара торган капма каршы сыйыкчаларны бер казанга салып кайнаткан. Сәйит аны вак-вак туралган дуңгыз майы кыстырылган сыер ите иславына тиңли. Яратып әлбәттә. Аның башы һәр кайчан хыялый һәм гамәли, тормышчан һәм буш хыяллар белән тулган булыр. Өмөтен, фикерен үзендә тотмый, хезмәттәшләре, фикердәшләре белән иркенләп бүлешә. Чөнки ниятләренең күбесе уйдырма, үтәлми торган булып чыга. Үтә ярсып җитди шөгыльгә алына да, хатыны яисә башка берәрсе читтән төртеп тормаса, суына, эшен ярты юлда ташлый, шул мизгелдә үк яңасын башлый. Гомере буена ике яклы үткен пычак өстеннән йөреп, шактый четерекле эшләрдә катнашса да, шынында куркак кеше. Аңа Сәйит кебек көчле арка терәген тоеп яшәү кирәк. Фердинанд җил давыл булып бүлмәгә үтүгә, Сәйит кичтеки бер вакыйганы исенә төшереп, ирен кырыйлары белән генә елмаеп алды. Кичләрнең берсендә Фердинанд Сакмановның өенә шалтырата. Эшләр шәп түгел әле, Сәйит Яруллович. Кем рәнҗетә? Милицияга чакыру килгәндер. Кайчанга? Берсе көнгә сәгать 10-га үзем үдә юк идем. Хатын дуры кул куеп алып калган. Бармаска мәллә? Командировкага китте диретерләр. Алай җитди булмый инде ул Фердинанд. Кирәк булса, милиция барыбер эзләп табачак. Алар язмыш кебек, диде Сәйит тынышкына. Нәрсә өчен дип уйлыйсың? Бер малайга бөгелмә ягы совхозыннан кыры сөт алырга паспортымны һәм доверенность биргән идем. Ул егетләрнең башка эш өчен артларына төшкәннәрдер. Шуның буенча чакырмыйлар микән?
Нишләп әле син теләсә кемгә документлар бирәсең? Бу минем өчен яңалык, дип бик нык ачуланды Сакманов үзен. Бик зур хата эшләдем дир, Сәйит Яруллович. Гафу итәрсез инде, больше кабатламам. Сездән башка ярдәм сорар кешем дә юк, дип салпы якка бер учма салам кыстырып куйды. Ярдәм итми кая барасың? Подполковник Салих Гаяров белән сөйләшеп, тегене майлап җайлап мәсьәләне зурга җибәрмәде. Вакытында яптырды. Тагын нәрсәдер булган димәк. Дөрес, Фердинандның шибеннән фил ясый торган гадәте бар. Җитди әйбер булуы да ихтимал. Бәлә төн пәрие кебек, адәм баласын сагалап кына йөри. Мансур безгә каршы бик каты эш алып бара, диде Фердинанд. Минем белән сөйләшми дә. Әйе, игелек һәм аның хуҗасы белән араны кискен рәвештә өзеп бара элеккеге официант. Нәрсә әйтергә дә белмим, Абдраган Сәйит Яруллович. Мансур юл бирергә келәми, дип дәвам итте сүзен Нигъмәтҗанов. Шуарстанда туып үскән егет дулкынланганда, борчылганда мишәрчәгә кирип китә. Бүген Сәйит аның кирәгеннән артык каударлануына игътибар итте. Шаяртып карарга булды. Марҗан янына йөри башлаган мәлле. Юкла, анысына түзеп булыр иде. Соң нәрсә? Мин Касы сөт заводында шул әрбир белән эш итүче колхоз совхозга барып чыксам, ул шунда. Кемдер минем графикны аңа алдан әтеп куйганда, ул минем нурлы йөзне күрергә махсус шунда төшеп тора диярсең. Сөт аламы? Ниндидер кәгазьләр тотып йөргән була. Беренче очрашуларда өстән аска карап, миңа бик зур изгелек кылган кеше кебек исәнләшә иде дир. Соңгы вакытта күрмәмешкә салыша башлады. Мин трест управляющийн кабул итү бүлмәсендә көтеп утырам. Ул килеп тә кирде, кирип тә китте. Мине кабул итмәде, кәгазьләремә кул куймады теге чукынчыгы. Димәк, син бугазларына сөяк булып кадалгансың. Сак бул, Фердинанд. Сөтсез яшәрбез. Синсез дөнья сансыз булыр. Чыгып китәргә җыенган Нигъмәтҗанов янә урындыкка сеңде. Тагын бер нәрсәне әткем килидер. Мансур үзенә яңа крыша яллаган, элеккеге сакчыларына расчет биргән. Кем инде аның яңа түбәсе? Сез аны белмисездер, бик явыз адәм, Андрей Северцев. Сәйит сискәнеп киткәнен сизми дә калды. Умыртка баганасына резина таяк белән китереп тондырдылар диярсең. Башы умарта күшедәй гөжләп китте. Чыннан да, дөнья куласа бер әйләнә, бер баса дигәннәре хак икән шул. Фердинанд Мансурның түбәсенә бәя бирүен дәвам иттерде. Ул чәпләп төркеменең элеккеге хуҗасы дир. Утырып кайтты, 5 ел тирәсе, кайсыдыр поселокта үскән. Караклар дөньясы белән связьләр зур дир. Үзенә элеккеге дусларыннан, яңа рокерлардан яңа группировка корган. Имансызлар, явызлар. Сакласыннар Мансурны көне-төне дигән булды Сәйит. Йөрәген озын тырнаклы кара мәче таласа да. Фердинанд булай да борчулы, әсәренгән, аңа Сверцев белән танышлыгын сөйләсә, бөтенләй кыйлып төшәр. Егетнең куркуга һәвәслеген белә. Безгә аның белән очрашырга туры килмәгәй. Мансур шундыйрак политика алып бара. Кеше канын агызуны шибен үтерүгә дә санамаган чәпләп калдыкларын яллавы хәерлегә тегелдир. Фердинанд белән эш бүлмәсендә соңгы күрешүе булып чыкты Сәйитнең. Дөрес, телефон аша берничә кабат аралашып алдылар эш буенча. Игелекнең үсешенә шактый өлеш керткән үзенчәлекле мишәр егетенең кәефе начар иде. Адәм баласы киләчәген сизенә күрәсең. Фердинандны Вахапов алыштырды. Сары тут йөзле, шалара башласа да төсен жуймаган, тырпайып торган кара чәчле, таза гәүдәле, олы куллы, 50ләр уртасындагы Нургали бүлмәгә хуҗалар шатлап кирде. Нихәл, братишка, дип, күптәнге танышыдай кычаклап күреште. Үзеннән бер кайда калмый торган җирән чәчле, усал күзле жан сакчысы да пышмакка кирип утырды. Аңа игътибар итмә. Немецме, яһуди малайымы, татарча белми ул, дип аңлатты кунак. Тынгысыз адәм икән. Аркасы җилкәсе гел уйнап тора, өстәлдәге карандашны кулына алып тәгәрәтә, әйләндерә, тулгандыра башлады. Караваева соцгород якларының рәсми булмаган хуҗасын Сәйит ниндидер мәҗлестә очраткан иде. Якыннан танышканнары булмады. Нәрсә китерде шундый атаклы кешене аның офисына? Эшләр барамысың, дип сораган булды Сәйит, сүзне ялгап китү өчен генә. Начар, братишка. Һәр яктан налоглар белән китереп кыстылар. Кое төбедәй тирән утырган күзләрен кыса төшеп өстәп куйды. Ходай Тәгалә мәрхәмәтеннән ташламый, ипи тузлык биреп тора. Минем браток сиңа йомыш төште. Тыңлыйм сездән, Нургали әфәнде. Әтисенең исемен белмиде, әфәнде сүзен кит йотып җибәрде. Игътибар итмәде, энәләрен тырпайтмады. Өстәл аша иелеп, колагына якынлашты. Яхшы мылтык кирәк миңа, беләсеңме, браток? Сәйит башын җүләргә салырга булды. Астан шиметтереп алды.
Sizde туплары, пулеметлары тулып ята торгандыр әле. Шәхси самолетыгыз ұшып китәргә әзер тора дип ишеткән идем озын колаклардан. Шырайын сыткан булса да кит канәгать иде. Сәйитнең кинаясын игътибар буҗрасына алмады. Түбән агымнарны, вак-төяк йомрыларны кабул итмиде ул. Миңа тигр атлы мылтык винтовка кирәк. Икәү, берсе үземә, икенчесен бик сораганнар иде. Отказ бирә алмадым. Вәгъдә дә бирмәдем. Тырышырмын дидем. Төсле карандашны эшкә сындырып өстәде. Тормыш ул, браток, 40-ка бүгә. Мин бит урындык, көрәк, бишек, сәндерә ясыйм. Корал заводым юк. Нургали карандаш кисәкләрен шома өстәлгә ташлап, кычкырып көлеп җибәрде. Көченә, абруена инанган хуҗаларча өстәп куйды. Бәясендә тормам, бер машина полиэтилен дисеңме? Мәхшукаң нишәү? Теләсәң, Наташа белән түли алам. Сез аларны үзегездә әзерлисезме? Наташаларны диюем. Әзерләмибез. Ясыйбыз, браток. Тавышы көчле, әмма ничектер майламаган ишек көйләнмәгән уен коралын хәтерләтеп, шыгырдап, калтыранып чыга. Сәйит диван, өстәл, суыткыч һәм сейфлар урнашкан ял бүлмәсенә үтте. Кире чыкканда кулында кыска матур күн капшык футляр иде. Миннән бер истәлек. Бу системаның соңгы казанышы. Икенчесе теге атнада, диде Сәйит. Вахапов хәдияне саклык белән кулына алды, җирән җан сакчысына тоттырды. Бу мажнигын чыгарды. Күпме кирәк? Доллар белән түлимме? Мине аңламадыгыз. Безнең очрашу турында бер истәлек булсын. Киләчәктә дә күрешеп, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәргә насыйп булсын. Фани дөньяда бер тапкыр яшибез. Соңгы җөмләләре бераз күтәренкерәк чыкса да, Сәйит вакланмыйча, акча яисә башка нәрсә алмыйча, шул юлны сайларга башы җитүдән канәгать иде. Вахаповның саранлыгыннан да, шундыйрак рухтагы бүләк алырга яратуыннан да хәбәрдар иде Сәйит. Яхшылыкны бер кайчанда онытмый дигән хәбәрдә сайыскан койрыгында килеп ирешкән иде аңа. Вахапов түшәмне калтыратып янә бер көлде дә, киң кулын сузды. Рәхмәт, браток. Бурычлы калмам. Теләсәң инде эш белән мөрәҗәгать ит. Югары советка депутат буласың киләме? Теләсәң әйт. Ярый, җирәнкәем, киттек. Сәгать 11-гә Капминга сугылырга вәгъдә биргән идем. Яна Сәйитне гади генә кочагына алды да чыгып та китте. Хуҗа лып итеп кәнәфиенә сеңде. Вампир, убыр икән. Мылтыкны гына түгел, хәлне дә суырды. Мылтыкның файдасы булды. Шул вакыйгадан соң Вахапов аны үз канаты астына алды. Хәтәр сынау вакытларында гел ярдәмгә килә торган булды. Фердинандның борчылуы юкка гына булмаган икән. Мансур элеккеге хезмәттәшләре алып сату эшен бергә башлаган якыннары белән араны үзүгә алып барып, Сакмановны бергә корган шактый байлыгы булган оешманы тотучылар исемлегеннән сызып ташлый. Бу тискәрелек, ахмак, кирелек вә зур этлек иде. Нәтиҗә белән ашыкмыйча күзгә күз терәшеп, аңлашып, сөйләшеп карарга булды игелек хуҗасы. Әүвәл теге төрле сылтаулар табып, очрашуны кичектерергә, булдырмаска маташты. Сәйиттән котылу җиңел түгел иде анысы. Эзләп тапты. Мәгәр 40 яшьлек ирләр аңлашуы килеп чыкмады. Мансур Мәүләтович, мин сине аңламый башладым. Нәрсәне аңламыйсың, сора? Минем белән очрашудан тайшынасың. Качышлы уйнаган балачага төсле кыланасың. Мин 4 дистәне вакладым иншалла. Син дә шул тирәгә үрмәлисең. Үзебезне солидныйрак тотарга кирәк кебек. Бер-беребезне яхшы беләбез кебек. Утны суны бергә кичтек, җиз торбадан да тотынышып чыктык. Менә бит килдем очрашуга. Миңа ни претензияң бар? Ни өчен мине бергә корган уртак АОның учредителеннән шырып калдырдың? Кем әйтте? Киләсе ел өчен төзеп, исполкомга тапшырган кәгазегезне очраклы рәвештә күрдем. Күзләрем шар булды. Сакманов урынын Голубин алган. Ул безнең яңа түбә һәм арадашчыбыз. Ә син анда булырга тиеш, соңгы мәртәбәсендә Вилсур караган иде. Алдашма. Мин аның белән сөйләштем, дип кырт кисте Сәйит. Пошмакка китереп кысылган Мансур шыгынты маңгайына бәреп чыккан тирене ушы белән сөртеп алды. Тирәндә утырган соры күзләреннән бәс салкынлыгы бөркелә. Күзләр тирли белми, тозлы су гына кыя ала. Гәүдә ягыннан тазарак булса да, сугыш шукмары Сакмановтан курка иде ул. Турысын ярып салырга кыюлыгы җитмәде. Төлке хәйләкәрлегендә булдыра алмады. Соң ни, Сәйит Яруллович, компьютер төшереп калдыргандыр, кертирбез.
Компьютерың бик акыллы икән. Кемгә нинди мөнәсәбәтеңне белеп тора. Яраткан кешеңне кертә, кирәге беткәннәрне сызып атамы? Алла юк, югары тонда сөйләшү кирәкмәс. Безнең дуслык шуңа гына кайтып калырга тиеш түгелдер. Астыртын ниятен ашудан кирәп янган күзләре сатып тора. Дуслык ул зур нәрсә. Аны сатып була. Әмма хәтер капшыгыңа салып куй. Сатып алып булмый. Мансур шөбһәгә төшеп, җилкәләрен сикертеп киеренкелек бозын ватарга тырышып караса да, Сәйит сүзне артык куертып торуны кирәк тапмады. Кара өстәлгә кәгазь ташлады. Банкта минем яңа счет, минем өлешне тиенгә китереп күчер. Соңыннан үпкәләштән булмасын. Яңа түбә һәм дуслар тапкан, югары кланнарда таныш белешләр булдырган Мансур арка терәгенә ышанып, Сәйитне исемлеккә кире кертмәде. Акчасын күчермәде. Үз өлешенә тиешле берничә дистә миллионга Сәйитнең исе китми. Аның белән генә байымасында, хәер истәргә чыкмасында белә иде ул. Эш башкада. Аның ышанычлы шымчылары хәбәр итүенчә, аны читкә тибәргән оешма аша Украинага шикәргә берничә миллиард акча күчерергә җыйналар. Сумманы дәүләт бирәчәк икән. Бу уеннан майлы калҗаның зур өлеше арадашчы акционерлык җәмгыятенә төшәчәген Сәйит яхшы аңлады. Артык авыз, артык шаһид булмасын дип аны уеннан төшереп калдырганнар. Сәйитнең фаразы пәйгамбәрләрчә булды. Шөгендер шикәрен эзләп, чит илгә чыгып киткән акчалар әллә кайларда адашып калды. Дөресе адашмады. Алдан уйланылганча тиешле кешеләргә киреп утырды. Шикәр төягән вагоннар исә Казанга әлегәчә килеп җитмәде. Яман эшнең сасысы чыкмыйча калмый. Озын кулак белән озын телләрне тынычландыру өчен бер винтикны базы мөдирен берничә айга утыртып чыгарган булдылар. Зинданнан ул тагын да матурайып, тазарып чыкты. Җәмәгатьчелекнең диккатен грек хәлвәсенә, венгер күркәсенә, испан коньягына юнәлтеп, мәсьәләне яптылар. Тик бу олы киремнән Сәйитнең генә мыйгы чыланмый калды. Үпкәләде, рәнҗиде егет элеккеге дусларына. Гафу итә, кичерә алмасын аңлады. 18-нче бүлек. Сәйит үзенең өй кешесе булып киткәнен сизми дә калды. Жанының кылы аягы гел кайту ягына кайра. Йөрәк парасы студенткасы Зөлфия хәзер аның өендә яши. Бай җиһазлы булса да, аңа фатиры шыксыз, ямсыз күренә иде. Хәзер бөтенләй үзгә әхвал. Авылга кайтып хур булгач, бигрәк тә әнисенең өстән төшерелгән күрсәтмәне үтәп, тырт-пырт сөйләшүеннән кәефе кырылган иде. Зөлфиянең җаны тәне белән аңа бирелүен, ярарга тырышуын күреп, аңлап, сизеп, барысына да кул селтәде. Зөлфия аның бүгенгесе, өмете, киләчәге. Шибәр кыз аны ярата бугай. Мавыгы узмасмы? Балалары тугач, өйгә үзе хуҗабикә булып алгач, гаилә мәшәкатьләрендә бүлешсә, бер каяда китмәс. Ир үзе дә Зөлфияне рәнҗетмәскә тырышыр. Бусы аның үзеннән дөресрәге икесеннән дә тора. Тагын бер уй аның күңелен кидереп, җанын бимазалап тора. Аларга яшәргә бирерләрме? Көнлекче көнчеләр күбәйгән замана. Сәйитнең яши дуслары сирәгәя, дошманнары арта баруы да табигый иде. Яшәү өчен гел көрәшергә, кемнедер юлдан алып ташларга туры килә. Әгәр шул явызлык үч Зөлфияне сайласа, тәне буйлап гасабилы, сиземләүле калтырану узды. Тизрәк бусаган узып, Зөлфияне кочагына аласы килде. Аның янында барысы да онытыла. Хатынының кайнар тәне, татлы сүзләре, дымлы ирене генә кала. Зөлфия Сәйитне көннән-көн ныграк ярата, кешелек сыйфатларын тирәнрәк аңлый, бәяли бара. Ул аны бик күптәннән үзе туганчы ук белгәндер кебек хис яши аның күңелендә. Сәйиткә күңеле эчке җанлы җепләр белән ныграк бәйләнгән саен, аның турында күбрәк беләсе килүдә табигый ихтияҗ иде. Сәйитҗан, үзеңнең үткәнең турында сөйлә әле. Минем барысын да беләсем, тавышыңны тыңлап утырасым килә. Шалбарны түкләп бир дигәч, вакытым юк, иртәгә зачет дип кытылдың. Мине сөйләтергә араң бар. Аһа, аңыштым. Сәйит яшьләр җәһәтлеге белән урыныннан сикереп торып, уң кулының имән бармагын өскә күтәрде. Иртәгә мәдәният институтында минем биографиядан зачет икән.
Шалтырат группадаш кызларыңа, килеп тыңласыннар, ялан-ялан кабатлап тора алмам. Ну, Сәйет, шаяртма инде. Сөйләмәсәң, шалбарыңа икшәр сыр ясап бирәм, бер балагын кыскартам. Сырның мин бер төрен генә, голланд бабайлар ясаганын гына яратам шул матурым. Үткәнне искә алмыйк инде, онытыйк. Ул бит бер яклы урам. Аның буйлап кире кайтып булмый. Узып киттең, бетте. Зөлфия Сәйит белән килешмәде, хатын-кызларча үҗәтләнде, шәхси тормышы турында күбрәк сөйләвен сорады, үтенде, ялварды. Әлеге кавым белән шактый аралашса да, эш кешесе буларак, рухи халәт нишкәлекләренә керешеп нитеп тормаган Сәйит шибәр затларны кайсыдыр ясылыкларда аңлап җиткерми иде. Шынында, әдәм баласына тук тормыш, затлы кием, биек түшәмле, кайнар сулы иркен бүлмәләр янына кимендә тагын бер нәрсә, рухи таяныш, якыныңа охшашлык кирәк. Зөлфия дә Сәйитнең тормыш мәҗмугасы белән күбрәк шул яктан килеп кызыксына. Ул аның иң яраткан, иң кадерле хатынымы? Киләчәк хәяты өчен ышанычлымы аның ире? Сәйитҗан, сизеп торам, сине Рушанияң бик рәнҗеткән, име? Мин алай итмәм, яме? Күп бел, аз сөйлә дигән бер акыллы баш. Күңелендә сөенечле һәм киенечле төйрләр булып утырып калган вакыйгаларның барыбер бик азын бәян итте ул Зөлфиясенә. Рушанияны искә алды әнә. Аның белән беренче очрашулары, сөешеп яшәүләре, аннан авыр, ямсыз, шырайсыз аерылышулары һаман күз алдында. Ничек аның барысын да сөйлисең? Зөлфиянең кочагында эрегән ире хакында күбрәк беләсе килүе дә кешеләрчә аңлашыла. Әнә, дымлы иреннәрен сабыйларча турсайтып, шын-шынлап үпкәләргә җыена. Сәйит хатынын янына утыртты, алдан бер кисәтү ясап, сөйләп китте. Син, матурым, бер кайчанда үпкәләргә тырышма. Файдалы әйбер түгел ул. Тиз картайта, дошманны яшәртә. Так вот, Тәтеш районында туып үскәнемне, 2 абыем, 1 сеңлем барын беләсең. Аларын күргәнең бар. Әти-әнинең кара җир астында икәнлеге дә сиңа мәгълүм. Ничек хәрби булып киттең? 10-нчыны бетергәч 1 ел тракторист ярдәмчесе булып эшләдем. Элеккеге заманнар булса, күкрәккә сугып мактанып йөрер идем. Колхозның комсомол оешмасы секретарь итеп сайлап куйдылар. Яратып, жанымны, бөтен барлыгымны биреп эшләдем. Армиягә китәргә чират җитте. Комсомол җитәкчесенә өстенлек тә бар икән. Мәскәү белән Ленинградтан кала, теләсә кайсы хәрби училищены сайла диделәр. Үзләре исә Симферопольның хәрби сәяси югары мәктәбен тәкъдим иттеләр. Абруе зур. Кырымда урнашкан, умаш белән бәрәңгедән туйгансыңдыр, анда гарык булганчы җиләк-җимеш ашарсың дип тә өстәделәр. Тәртип өчен генә керү имтиханнары алган булдылар. Укып киттем. Татар мәктәбен бетергән малайга беренче елны кыенрак булса да, иптәшләрне бик тиз куып җиттем һәм диплом с отличием алып, шак-шак кына Мәскәүнең хәрби академиясына эләкми калдым. Шунда бер ЧП килеп чыкмасынмы? Татар булганың өчен җибәрмәгәннәрдер әле. Анысы да үз көмешен керткәндер. Сәяси сукырлыгым өчен яндым. Ул нәрсә инде тагы? Минем дә тиздән дәүләт имтиханы бирәсем бар. Хәзер заманалар үзгә, фикер иркенлеге чоры килде. Телеңә ни килсә, шуны такылда. Дәүләт сынавында миңа 2нче бөтен дөнья сугышының соңгы чорын бәяләргә кирәк иде. Данлыклы Совет армиясенең хәрби көче, даны үсүе, фашизмны юкка чыгаруга керткән бәйләп бетергесез өлеше белән бер рәттән соңгы 2 елда бик күп хаталар да ясалды дидем. Йокымсырап, эсседән әлсерәп утырган дәүләт комиссиясе әгъзалары борчат эшләгәндәй уянып киттеләр. Ниндирәк хаталар инде алар? Мин әлбәттә шуңа гына җавап бирә алган булыр идем. Ул вакытта инде шәхес культы фаш ителгән. Шуңа киная ясарга мөмкин иде. Шабудан шайтан тартты. Без белем алып яткан шәһәрдә бу илнең төп халкы Кырым татарлары яшәргә тиеш. Аларны тарихи үз җирләренә кайтарырга вакыт дип сөйләп китмәсенме абзаң? Комиссия рәисе як-якка салынып төшкән озын мыеклы генерал Куропатенко миңа өстәл сугып кычкырды. Без монда билиберда тыңларга җыелмадык. Чыгып китегез, диде. Имтихан беткәч мине чакырып кертеп, ширатлашып вәгазь укыдылар. Сәяси яктан начар әзерләгән өчен берничә укытучыга шелтә эләкте. Бик авыр кичердем мин бу вакыйганы.
3 төн бик начар йокладым. Курсантлар минем белән исәнләшми, күрмәмешкә салыша башладылар. Төшемдә әнине күрдем. Тирә-якта кояш яктысы, шиккән күлмәктән түшәктә утырган кәй. Мине үз янына чакыра. Аягымны күтәрә алмыйм. Әллә ничәшәр путлы гер асканнар диярсең. Үрмәләп тә бара алмыйм. Иртән телеграмма алдым. Әниеңне фәлән көнне күмдек, инде кайтып йөрмә дигәннәр. Мин Кырым татарларына азатлык даулап йөргән көнне әнием фани дөньяны ташлап киткән икән. Инде 5нче көн дигәндә урамга чыктым. Бүтән тәнемдә бушлык. Башыма киледә төелгән пыяла, аякларыма дыңгышлап арыш саламы тутырганнар диярсең. Йортлар күчеп йөри, кешеләр аяклары белән һаваны кырт кисеп, башларында тырык-тырык сикереп йөриләр. Жаным, зиһенем агачларны, машиналарны, кешеләрне күнегелгән, өйрәнелгән мәгънәдә кабул итүдән ерагайган иде. Дөнья миннән башка яши алмый. Ул мине кабул итүемдә генә бар дигән фикер миемне бораулый. Зәгыйфләнгән аңым, гарипләнгән йөрәгем аларны кабул итми. Димәк, бүген кешелек яшәешеннән туктаячак. Үлем мәңгелек. Җир шары барысы да минем теләккә бәйле. Мин акылдан язып, ышкынып баруымны аңладым. Гимнастерка кесәсеннән булавка алып, кулыма, аягыма шәнчеп карыйм. Канга охшаган кызгылт сыйыкча бәреп чыга. Авырту сизелми. Ничек итеп барысын да онытырга, әни янына китәргә. Башка чара уйлап таба алмагач, кафега кирип 2 стакан тутырып агарак эчтем. Урамга чыгып эскәмиягә утырганымны хәтерлим. Башкасы хәятның теге ягында калды. 2нче көнне иркен диванда уянып киттем. Оппак түшәм. Мин кая? Кем белән? Казармада кунарга тиешле кеше бит мин. Курсантик, уяндыңмы? Хәзер шәйләрбез. Сез кем? Мин кайда? Исемем минем Марина. Марина Сергеевна. Ничек мин сезгә килеп эләктем? Күтәрелеп карыйм, яшь шибәр ханым. Көньяк кешеләр өчен табигый тазалык, тулылык, муллык бүтән тәнендә. Аксыл чәчләре тәлгәшләрдәй салынып төшкән. Яныма утырып сөйләп китте. Кичке сменадан өйгә кайтып барышым иде. Күрәм, эскәмиядә башын артка ташлаган курсант утыра. Йөзе мамыктан ак, жан әсәре күренми. Мин үзем медсестра, үлгән дип торам. Пульсыңны көчкәзләп таптым. Колагыңа кычкырып төрткәләп уятып карыйм. Файдасыз. Шунда патруль килеп чыкмасынмы? Исерек икәнеңне аңлаган идем. Миңа кем ул? Шәнчелеп китсен дип уйларга да мөмкин иде. Соңгы мизгелдә кызганып куйдым. Яшь, шибәр егет әрәм була. Сез кем буласыз ди офицер. Телемнән хатыны дигән сүз ышкынганны сизми дә калдым. Ялганны дәвам итәсе калды. Минем бүген туган көнем иде. Әзрәк кунак булдык. Ял иттерәм дә аннары казармага илтеп куям. Исеме ничек ди бу? Мине тикшерепме, тәртип өчен генәме? Телгә килгән беренче исемне әйттем. Саша. Кесәңә тыгылып курсантлык кенәгәңне алды. Саид Сакманов. Курсант 5-го курса Симферопольского военно-политического училища дип укый бу. Аның исеме Саша түгел ич ди. С хәрефе килеп чыккач, илләм шатландым. Саид урысча Саша, Александр була инде ул дим. Тиз генә өйрәнеп булмый аларның исеменә дип сиптерәм генә буш сүзләрне. Милләте буенча кем ул дип төпченә нидер сизенгән капитан арт аягын эт алгыры. Уйлап торырга вакыт юк. Исем фамилияң буенча славян түгеллегеңне чамаладым. Мөселман милләтеннән дим. Андый милләт юк безнең илдә. Мин шунда өлгергән карбыз кебек шартладым. Сезнең миннән допрос алырга ни хакыгыз бар? Ирем белән сөйләшеп һава сулап утырырга да ирек бирмисез. Хәрбиләрне китереп тутырдылар. Эшсезлектән интегәз дип тузыныпмы тузынам. Патруль шыпан-шыпан ышкыну ягын карый. Юк, мин әйтәм, булай килешми. Миңа иремне өйгә алып кайтырга булышыгыз. Бер солдатыгызны бирегез. Шунда патрульнең шәһәрдә йөрергә рөхсәт кагазын, увольнительныйыңны сорарга башына килде. Бер ялган икенчесен тартып чыгарып кына тора икән. Кагаз минем квартирада калды дим. Күзне дә йоммыйм. Үзем шиллим. Ярып кайтып рөхсәтне таптырсалар, курсантны лаякыл булганчы эшерткән, гомумән якын кешем дип ялганлаган өчен үземне дә алып китәргә мөмкин иделәр. Яманны да, яхшыны да бер үк кояш яктырта бит. Болытлар җиңел таралды. Бәхетле бала икәнсең. Иң гаҗәбе шул. Капитан миңа шанды. Сине китереп куешырга бер солдатын да бирде. Үзем шишендереп яткырдым.
Хатын мине чәй эчереп, киемнәремне чистартып озатканда әйтеп куйды. Бүген минем чынлап та туган көнем. Килә алсаң көтәм. Берәүне дә чакырмыйм. Кичәге кебек күп эчмәбез. Урамга чыктым. Күңел булгана, баш авырта, әмма дөнья үз урынына кайткан. Аракымы, сыры чәчле, зәңгәр күзле, тулы гәүдәле хатынмы, төнге патрульмы, әллә барысы бергәме, мине акылдан язудан коткарып калганнар. Вакыт узган саен ул хәлләрнең сурәте тагын да камилләшә. Әмма тормышчан эчтәлеген югалта бара. Кайсы вакыт булар барысы да минем белән булган мөгъҗизамы дип тә уйлап куям. Сәйитне Зөлфия авызын ачып тирән суларга да куркып тыңлап утыра. Яртылаш кушагыннан чыкты да сорап куйды. Син ул хатын янына тагын бардыңмы? Сары йорттан, психбольницадан коткарып калган кешене булай гына ташлый алмадым. Мин аңа рәхмәтле идем. Аның мине ошатуын, бергә яшәү турындагы тәкъдимен тәкъдирдә шулай язылгандыр дип кабул иттем. Ярты ел гына бергә турып калдык. Сәйит Марина белән бик тату яратышып, сөешеп көн итүләре көньяк дәртенең эссе мич шикелле яндырып алуын, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләренең мөгъҗизалы серләренә шунда өйрәнүен, аның назлы кочагын, олы күкрәген һаман да онытмавын сөйләмнән төшереп калдыруны мәхкүл күрде. Баланың күңеле кителмәсен, көнчелек кыңгырауы хәзердән уянмасын. Иң яхшы укучылардан берсе булган курсантка көчкә диплом бирделәр. Юнәлеш бары тик тугандаш Монгулстан. Эшлегә укып, азып-тузып, башы сыра подвалыннан чыкмаган малайларга хезмәт итү урынын сайлап алырга мөмкинлек бар. Ә миңа ярамый. Шунда безнең илдә дөресен сөйләгән, хакыйкатьне ярып салган кешегә яшәү юклыгын, сәясәтнең пычрак нәрсә, көчленең кулында курчак фәхиш икәнлеген аңладым. Политикадан читкә киттем. Митингларның урамда азатлык, бәйсезлек дип кычкырып йөрүләрнең файдасыз, киләчәксез нәрсә икәнен күптәннән аңладым. Көчленеке замана. Әнә бит урысның бөек шагыйре Блок караңгы, куркыныч, хәшәрәт дөнья белән сугышуның мәгънәсез, өметсез бушлык икәнен аңлагач, дөрестлек шәрабта дигән иманга килгән. Соңрак Христоска барып чыккан. Күңелләрем тулып китте. Хатын, әзрәк коньяк салып бирәсеңме әллә? Зөлфияны Монголияның кымлы бураннары, барханнары, пычрак юрталары, сәяси тотнаксызлык мәсьәләләре борчымый. Яшь күңеленең кытыгын бер генә нәрсә бимазалый. Маринаны Сәйит ни дәрәҗәдә яраткан, ничек аерылышканнар һәм башкалар. Синең инде ак түшле кара карлыгачым Марина Сергеевна белән ничек булып бетте дип сорарга кеше телен кышытып тора. Исем китте, синең урамда исерек килеш тапкан себерке хахлушкыңа. Алай пырдымсызланма, Зөлфия. Ул синең өчен саклап калган мине. Каты эчемлекләр белән артык дус түгел иде Сәйит. Ул аны кирәккәндә һәм кәеф сихәтләре сораганда гына авызына ала. Әрмән коньягын аз гына тәмләп куйды да сүзен дәвам иттерде. Үткәннең буразнасы буйлап атлау, истәлек хатирәләрне яңарту үзенең бүгенге хәләтен аңлау өчен кирәк иде аңа. Синең язмышыңа, тормыш юлыңа битараф булмаган якын кешең кырында утыру, пыскып янган учакка коры чыбык-чабык ташлау кебек илһам биреп, дәртләндереп тора. Марина апаңа Монголиягә бергә китәргә тәкъдим иттем. Риза булмады. Кем инде кояшлы, җимешле оҗмах түре Кырымны ташлап, тешләрдә һәр даим шыгырдап торган вак кымашарга чыгып китсен. Бигрәк тә үзеннән 6 елга яшь татар малаена ияреп. Мәктәпкә йөри торган кызы да бар иде. Рәнҗешмичә, үпкәләшмичә, зыялы кешеләрчә аерылыштык. Нәзакәтле аппак кулын Сәйитнең җилкәсенә куеп, Зөлфия янә сүзгә кушылып китте. Миннән алай гына кытыла алмассың, Сәйитҗан. Күңелеңә беркетеп куй. Янәсе, алар зыялы кешеләрчә аерылышканнар. Сәйит аның стаканда давыл чыгаруын яратуга юрап хуплады гына. Дымлы иреннәреннән үпте дә ялгап китте. Барып урнашкач адресымны җибәрдем. Берничә тапкыр сәлам хатлары алыштык. Бер еллап открыткасы килде, соңгысында хәрби пенсионерга кияүгә чыгам дип язган. Диңгездәге кораблар төсле икебез ике якка киттек. Сәйит Монголиядәге ямсыз, җилле эсселек, шапшаклык, юынырга су җитмәү, Совет армиясенең анда урнашкан өлешенә игътибар булмау, политсоставның ахмаклыгы, шарасызлык тудырган эчкечелек турында бәйнә-бәйнә сөйләргә җыенган иде. Зөлфияны мәсьәләнең ул ягы бөтенләй борчымый икән. Икенче хатының Рушания белән ничек таныштың? Күпме бергә тордыгыз? Аны да өзелеп яраттыңмы?
Ашыкма инде кышыткан шыпшыгы. Яңа бер чагыштыру ышкындырганын Сәйит сизми дә калды. Зөлфия аңышмый калыр дип өметләнгән иде дә, ирзат хыялы фәрештәнең амин дигән вакытына туры килмәгән икән. Нәрсә дидең әле, кабатла? Кышыткан шыпшыгы дигән кыршыкны үлепләр яратам мин. Син аны каян белдең? Нәрсәне? Минем әтинең кушаматы иш ул. Авылдан ишетеп кайттыңмы? Әйе, мулла абзый кулагыма әйтте. Никах укыганда. Сиңа артык кабатламам матурым. Әтиеңә туры килә, үпкәләмә. Кая инде Зөлфия үпкәләсен ди, тузга язмаганны. Авылга кайтулары исенә төшкән сайын җир ярылса, шул тишеккә кирип югалырдай булып уяла Зөлфия. 2 ел хезмәт иткәннән соң ялга кайттым. Әтине җирләдем. Казанга килеп, Булак урамындагы аэрофлот кассасына чиратка бастым. Алдымда өлкән яшьтәге бер хәрби белән сылу гына кыз басып тора. Зал халык белән шыгрым тулы. Иссегә түзәрлек түгел. Миңа яны белән баскан подполковник Зәңгәрсу кулъяулыгын манма-су ясаганчы юан, сырлы муенын, битен, маңгайының шәчсез дәвамын сөртте дә минем якка борылды. Йөзенә солдафонлык кырыслыгы типте. Иптәш өлкән лейтенант, сез ни өчен миңа честь биреп исәнләшмәдегез? Касса янында рәсми олылау кирәклеген уйлап та җиткермәгәнмен. Гадәттә өлкән офицерлар белән урамда очрашканда арканы катырып, кул белән кызырыкны капшыйсың. Монда кирәкме икән? Бу мәхшәрдә бәхәсләшеп торасы килмәде. Гафу итегез, иптәш подполковник, сез икенче якка карап тора идегез дип, Юрий аякларын бер-берсенә шык-шык итеп бәреп, кулны фуражка янына тундырдым. Канәгать калды. Янында торган кызы минем шаярып кылануны аңлап елмайды. Өстенә акка кызыл борчаклар сибелгән күлмәк кигән кызы минем якка борылды. Папочка, бәйләнмә инде кешегә. Булай да әссе. Ялдадыр әле ул үзе. Сәйит кызның уймак шаклыгына иреннәре, инҗе тешләре арасыннан чыккан тавышының ягымлы, күңелгә ятышлы булуын, билдән аска таба киңәеп киткән гәүдәсенең, шелтәрле күн сандалиеннән күренеп торган буяулы бармакларының үзенә бик тә ошап куюын Зөлфиясенең колагына иңдерүне кирәк тапмады. Күп белүнең исәнлеккә әллә ни файдасы булмавын белә иде ул. Булай да йөрәге талымсызланып, шарасызланып тибә. Сөйләшеп киттек. Пединститутны тәмамлаган. Әтисе диплом алу шатлыгын уртаклашырга килгән. Исемен инде беләсең. Сәйит бергә басып тору вакытын озайту нияте белән байтак кешене чиратсыз кертүләрен, акрын гына бармак очына үрелүләрен, кызның дәртен тыя алмыйча аның кулын кысуын, түгәрәк бит очларының тагында алсуланып китүен күп нокталар эчендә калдырырга булды. Икесенең дә самолетлары иртәгә генә очасы икән. Вакыт күп. Кызның әтисе кунакханәгә урнашкан, арыган, алҗыган, тиз генә кирип ятты. Яңа танышлар исә төне буенча шәһәр сакладылар. Бер-берсе турында күбрәк беләсе килүдә табигый иде. Әрсезлек җиле егет ягыннан исте. Үзегезгә охшаган булса, фамилиягез бик матурдыр. Фамилияны үзең сайлап алмыйсың бугай. Ул йөзек кашыда, алтын муенсада түгел. Ничек булса шулай дип әйтәм. Шыны? Ханова, ә сезнең? Үз фамилиягезме? Кыз инҗи мәрҗәннәрдәй бер рәткә тизелеп утырган оппак тешләрен яшермичә, авызын капламыйча тәмләп көлде. Беренче иремнеке дип фараз кыласызмы? Мин Сәйит абый Сакманов булам. Абау, каян килгән абый? Безнең яшьләр бер чамадыр, өстәп куйды. Сез чуашмы әллә? Сәйит атлы чуашны белмим мин. Фамилиягә килгәндә, училищега килгәндә мин Сакмаров идем. Сакмар суын елгасын беләсездер. Таныш булмаса да ишеткәнем бар. Шул, миңа диплом, паспорт, хәрби билет язганда Р хәрефен Н-га шукындырганнар. Алдан үзем дә игътибар итмәдем. Соңыннан кул селтәдем. Барыбер түгелмени? Кеше кайчан картая дип сүз кимәсен башка якка борды егет. Хатын кызның яшен сорамыйлар, ә ират үзен ничек хис итсә, шул яшьтә була диләр. Каядыр укыган идем. Күзләрен ялт-йолт иттереп Сәйиткә карап алды да, үз-үзегезгә кул салу фикере килгәне юкмы башыгызга? Сәйит шаяртуны кабул итте. Кулны мин рәхәтләнеп сезнең җилкәгезгә, аркагызга, билегезгә салыр идем. Ни ләззәт бар үз кытыршы кулыңны үзеңә салудан. Юкла, бу фани дөньядан китү, үз-үзеңне үтерү турында сүз алып барам.
Сәйет туарылып китеп кызны әрләргә, дөнья матур, дөнья киң, без шундый яшьләр, күгәрченнәр күк гөлдер-гөлдер шаярышып, шатланышып яшәргә тиеш. Каян килгән сезгә, күбәләктәй кызга кара фикер дип тузынмакчы булган иде дә, вакытында аклына килде. Аның янында бит политзанятиедән качкан солдат атламый, укымышлы шәһәр кызы бара кырыңда, Сәйет. Ул сине сыный бугай. Гомеремдә бер тапкыр булды андый хәл, диде ул җитди итеп. Кайчан? Сезне нәрсә тәрде андый упкынга? Бүген, касса янында. Инде хәзер кызга күзен теннис шарыдай түгәрәкләп, гаҗәпләнү мизгелен кичерергә туры килде. Ни өчен? Шаяртмагыз. Билләһи, сез билет алуга мине ташлап китсәгез, Ханова икәнегезне белми калсам, ишек тупсасына барып асылынмакчы идем. Егетлегегез өчен рәхмәт, мактыйм. Миңа да бер сорау мөмкинме? Кыз сәхнәдә уйнаучы артистка төсле муенын борды, озын кирфекләрен килешле итеп какты. Тотышында үз бәясен белеп яшәү сизелә. Янәсе, вали соравыңны. Ират затында сезгә нәрсә ошый? Уйлап торганда итте кыз. Күзләре ахмак булса, башкасының әһәмияте юк. Минем бу тормышта гамәлгә ашмаган бер генә теләгем калды. Булай дөньям кырмыска түтәле төсле түм түгәрәк. Хыялыгыз белән уртаклашыгыз, җиңелрәк булыр. Ширин яшергән тиз үләр ди. Күзләрем сезгә ахмак булып күренсен иде. Кыз рәхәтләнеп көлде. Хәйләкәр икәнсез. Минем дә сезнең өчен бер табышмагым бар. Рәхим итегез. Безнең группада бер кыз рәхим итегез белән сату итегез дип җибәрә торган иде. Ярый. Менә сез офицер кеше. Нәрсә ул кыюлык? Бу ни дигән сүз? Һаман тикшерәме, ирештерәме, имтихан аламы, белемен күрсәтәсе киләме? Мондый дежур сорауга җитди җавап биреп булмый. Башкага тиешле кайышны үзең ашау дип уйлыйм. Инде кыз бөтен гәүдәсе белән Сәйет ягына борылды. Браво! Наянлык бу юлы да коткарды сезне, судан кыры чыктыгыз. Ә мин юмор хисемне каядыр төшереп калдырганмын бугай дип иркәләнеп алды. Шаярту тоз шикелле үк, шамасын белеп куллануны ярата дип өстәде Сәйет. Ике килгән яшьлегебез түгел, бераз шаяртмагач та, шомартмагач та нәрсә кала бу дөньяда? Мәхәббәт кала. Әйдә без аны калдырмыйк. Ялгыз каз кебек каңгырып йөрмәсен. Үзебез белән алып китик дип, кызны җилкәсеннән кышып алды. Тегесе карышмады. Сәйетнең бөтен тәне тоз сипкән ушак кебек шыртлап яна башлады. Башы әйләнеп китте. Авызы кипте, йөрәге шабыш аты кебек тибәргә кереште. Шигәләренә менгән кан тышка бәреп чыгардай булып кызышты. Әлегә чаклы бер генә хатын кызны да шулай ымсынып теләгәне юк иде аның. Төн буе иреннәре кара янганчы үбешеп йөрүләре, өйләнешергә, гомерлеккә бергә булырга вәгъдәләр бирешүләре турында да Сәйет сөйләмнән төшереп калдырды. Бик төссез, үкенечле тавыш белән генә Сәйет Зөлфиясенә түбәндәге хәбәрне җиткерде. 3 айдан соң мин Уфага кайтып, туй шикелле тыйнак кына нәмәстәкәй ясап, Монголиягә алып киттем аны. 1 елдан соң кызыбыз Гүзәл туды. Тагын 5 ел ком даласында хезмәт иттем дә, капитан дәрәҗәсенә җитеп, чираттагы кыскартуга эләгеп, Казанга кайттым. 1 ел эчендә 2 бүлмәле квартира бирделәр. Рушания белән рухи якынлык таба алмадык. Сәйет икенче хатыны белән аерылышу чорын искә төшереп, үз алдына елмаеп куйды. Зөлфия сизми калды. Тезгә тез терәшеп, үзләре генә белгән назлы сүзләрен әйтештеләр дә, башка очрашмаска сүз куешып аерылыштылар. Инициативаны хатын үз кулына алды. Сәйетҗан, без аерылышыйк. Ник дисең инде? Мондыйрак тәкъдимне кат-кат ишеткән Сәйет хатынының сүзләрен бу юлы да җитди кабул итмәде. Мин бу юлы чынлап әйтәм. ЗАГСка гариза да илтеп бирдем инде. Синнән ризалык кына кирәк. Ират халкы гаилә мәсьәләсендә җитди борылышларны яратмый. Ул тыныч су өстенә шата төшә. Сәйетнең сул якта кулбаш астында урнашкан йөрәге борчылып лепелдәп куйды. Кирәкмәс иде хатын. Мәшәкатьле эш диләр. Сиңа ни? Беренче аерылышуың түгел, шәт соңгысы да булмас. Миңа нәзерең шулмы? Ул гына түгел. Син мине яратмыйсың, күз карашыңнан үзеңне төрткәләп, көчләп диярлек иркәләвеңнән сизәм. Әҗәткә алынган наз кирәк түгел миңа. Яшьләрчә дәртле мәхәббәт мәңгелек була алмый.
Синең алда кәҗә тәкәсе кебек сикереп, бурылган сайын үбешеп йөреп булмый инде. Эш анда гына түгел. Сәйит Рушания белән уртак тормышын үсеп килгән кызлары хакына сакларга, яхшыртырга тырышып карамады дип әйтү дөреслеккә хилафлык булыр иде. Хатыны юк-барга битәрләгәндә дә үзен зыялы тотты, әмма аның тырышлыгы кырылмаган мылтыктан атугына булып чыкты. Уртак түбә астында яшәүче ике кеше арасына ши кагылса, кара мәше үтсә, юк кына әйбер дә олы низах чыгуга җирлек була ала икән. Сәйит бер тапкыр сары кофтыңны ташла әле, кайгы төсен җенем сими дип ышкындырганын сизми калды. Бәлки, шаяртып кына әйткәндер. Хатыны исә шуны гына көтеп торгандай, тавыш күтәрүне кирәк тапты. Ниндиен киемсең? Миңа нәрсә алып биргәнең бар? Синең белән шул пычрак төскә калдым да инде. Ханым дәлилләр эзләп кире чыгып булмаслык сазлыкка кирип шумды. Гайрәтем кайтты, күңелем шикте синнән. Синнән әшәке ис килә, монгол мажигы сасысы. Илләм явыз итеп җавап кайтарасы килсә дә, Сәйит телен тешләү белән шикләнде. Ямсызлануның файдасыз икәнен аңлады. Шундый фикер алышудан соң киң ятакны бергә җылыту көн тәртибеннән алып ташланды. Табигый сәләткә ия күпчелек кебек, Сәйит гадәти тормышта начар сәясәтче иде. Кешеләр белән мөнәсәбәттә ашыктан-ашык әйтүчән холкы аңа кайгы хәсрәтне аз китермәде. Турыдан әйткәннең туганыңа да ярамаганын белә торып, еш кына үзен тыя алмый интекте. Бер-ике тапкыр дипломатларча нутык тотса, бәлки яшәп тә калган булырлар иде. Тәкәбберлеге астан бәреп торса да, Рушания тулайым начар хуҗабикә түгел иде бит. Гаип кемдә икәнне аңлыйсыңмы соң дип сорады хатыны. Әлбәттә миндә, диде участок милиционеры. Нинди әһәмияте бар инде аның? Сәйитнең артык карышасы килмәде, теләсә нишләсен. Шулай да тәкъдимне кабул итмәгән, килешмәгән булып кыланды. Безнең уртак кызыбыз бар. Бала үсә ул. Аның ятимә булуын телисеңме? Атасын да алыштырырмын, борчылма. Тамагы тук, өсте бүтән булыр. Уйланып торганда итте дә өстәп куйды. Бәлки, нормальный әтисе дә булыр әле. Сәйит лып итеп урындыкка утырды. Әтиең чит илдә эшли диярсең кызга. Акча җибәреп торырмын. Бу инде Сәйитнең аерылышуга ризалык бирүе иде. Ул шунда ук өеннән чыгып китте. Иртән телефоннан шалтыратты. Тавышыннан хатынының төне буена елап чыкканын аңлады. Уфага килергә ярармысың? Юк, кирәк булмас. Шыңшуын дәвам итеп әтиләренең адресын, телефонын бирде. Бераз үгетләсә, аерылышмаска, гафу итәргә дә риза икәнен сизенде Сәйит. Әмма ир янәдән буйдак тормышка керүгә ризалашкан, хәтта шуны тели иде инде. Өстәмә түләү исәбенә рәсми оешмаларны бер атнадан ике якка аерып та куйды. Мулла укыган никах белән уртак байлыклары кызлары гына калды. Нарасыйдан ризалык сораучы булмады. Сәбәбе тирәндәрәк ятса да, аерылышу өчен кирәге чыкты Уфаның. Әтисе үлгәннән соң бер үзе калган әнисе янына яшәргә күчеп китте Сәйитнең беренче хатыны. Миңа Казан якынрак. Уфага күчеп китәргә теләмәдем. Аерылыштык, диде ул Зөлфиясенә. Кызыңа фатирың бүләк тә, истәлек тә булсын. Башка әйберең кирәкми, диде Рушания саубуллашканда. Ризалаштым. Соңыннан Волга акчасының яртысын алды. Алиментка да бирде барыбер. Гаиплен эзләмим. Мин яман дип әйткән кеше юктыр бу дөньяда. Аны югалтмаган булсам, сине тапмаган булыр идем. Бер ел экскурс бюрода лектор булып эшләдем. Йортсыз нигезсез калгач, чарасыздан тулай торактагы бүлмәләренә кызыгып, участок милиционеры булып урнаштым. Анысы инде үзгә операдан. Ә син, матурым, зачетыңа утыр. Рушания ташлап киткәч тә Сәйитнең кызыклы мавыктыргыч романнары булгалады. Бер тапкыр авызы пешкәч, өйләнергә ашыкмады. Безнең илдә өйләнүе җиңел, ә аерылышуы 7 тәмухка тиң. Сүз әле бу эшнең шәкли ягы турында гына бармый. Аерылгач, ике якның да кешелеген бетерә. Изә торган фатир, шкаф, савыт саба, кашык бүлешү башлана. Балалар гына артык булып чыга. 19-нчы бүлек. Көтелмәгән бәрелешүләрдән соң Мансурның үзен тынычта калдырмаячагын белеп, аңлап яши Сәйит. Һавада яшенле, болытлы яңгыр алдыннан була торган тыншу, киеренке авырлык. Сакманов үзенә урын таба алмый.
Юк-бар шөгыльләр эзли. Фердинандны үтергән көнне ул яңарак кына эшкә алынган берничә егетне чакырып, Әхмәдиша абзый өендә әңгәмә уздырды. Беренче кат ишеткәндә йөртүчесе Замирда колакларын турсайтып, дөньясын онытып тыңлап утыра. Янарал исә уйнын чынын бергә кушып сөйләргә ярата. Аның бу гадәтен белмәгән кеше шаярту белән чынлык арасындагы шикне сизми калырга да мөмкин. Замир белә, әмма эндәшми. Урамда кытырган вак буранга күз салып, бабайга эшне арттыра. Машиналар юлда калмаса тагын кебек вак кайгысын башыннан куып дәвам итә. Үземне күтәреп әйтүем түгел, егетләр. Минем мактанырга яратканны Замир абзый гына белә. 10 елдан артык баранка әйләндерәм. Гаи әһелләренең миңа чын-чынлап бәйләнгәне юк. Вак-төяк штрафы булгалый. Әмма тирән каршылыкка кергәнемне хәтерләмим. Машинаның тәгәрмәче тигез юлдан тәгәри. Сине инспектор сыбызгысы туктатты. Нишлисең? Документларымны алам да, җәһәт кенә янына йөгерәм ди шоферларның берсе. Зур хата эшлисең. Кәгазьләрең дә үзең дә тәгаен тәртиптә булсын. Сәйид муйнына чиртеп күрсәтә. Аның кырына атылырга ашыкма. Артка да бирмә. Тәрәзәңне ачып, йөзеңне шатлыклы елмаюга охшаган нәмәстәкәй белән бизәп, утыра бир урыныңда. Үзе килеп алсын праваңны, техталоныңны, путевкаңны. Ачуын чыгару гына булмасмы? Ул булай да сине якын күреп, яхшылык теләп туктатмый. Нәтиҗәсе шул ук булачак. Инспекторның күкрәгендә ГАИ дип язылган тимер билгесе, жетоны булмаса, документын күрсәтүне сорагыз. Фамилиясын баш дип аталган компьютерга салып куегыз. Текә борылышта да төшеп калмаслык итеп. Документыгызны алып калса, кем икәнен, кайсы бүлектә эшләвен язып алыгыз. Әгәр мен тинти башласа, үзеңне ничегрәк тотарга. Әбинең шүлмәген йыгып, каймагын ашаган тәүфиклы песи кебек, ыспай гына янында басып торасы. Перчатка куя торган тартмаңны, багаж бүлеген, җилкәгә элә торган сумкаңны махсус сорамаса, үзең ачып салырга ашыкма. Ник дисезме? Хөкүмәт чыгарган кануннарда машина хуҗасы яки йөртүче үзен үзе тинтергә яки тикшерергә тиеш дигән матдә юк. Аңа кирәк икән, үзе ачсын. Син шул мәлдә тартмасаң да тәмәке кабызган бул. Бер сурудан гына тынчыгып үлмәссең. Багажникны ачуны таләп итсә, сорауны җавапка лаек дип тапмыйча, кешегә дә санамыйча Сәйид Яруллович дәвам итә. Соңыннан сасысы чыкса, хәйләкәр инспектор ул үзе күрсәтте, үзе ачты дип котылып калырга мөмкин. Газ пистолетын кая йөртергә дип сорый бер әрсез аш күзлесе. Үзегез беләсез, бездә корал йөртү тыелган. Үтерү әсбаплары ирекле сатылса, ярты халыкны кырып бетергән булыр идек. Үсеш дәрәҗәбез түбән. Безнең оешмада корал йөртү миңа гына рөхсәт ителгән. Үзегез ни өчен икәнен беләсез, дип хәйләкәр елмайды да, әгәренки олы дәүләт бурычын үтәү өчен ул синдә була калса, аны кул тормызы янында, кара шакшып пычрак чүпрәк эчендә тотасы. Милиция туктатса, машинаны ашыкмыйча гына җиргә сеңдергән арада, кулың шит итәк астына кергән җитезлек белән пистолетны шалбар балагына тыгасы. Шуңа күрә рульгә утырганда ыштан киясе була. Оннан төшеп китә ише ул, ди бер наданы, сөйләкнең дөресен юмор боткасыннан аера алмыйча. Көпшәсен егетем ботинкага, кроссовкага алары булмаса, оек башка тыгасың. Өскө өлеше тар балакта кала. Ыштан төбенә салу сәбәпле, җайсыз атлаган бәләкәй малай үрнәгендә машина һәм инспектор тирәсендә йөрештергәндәй буласың. Барыбер сизенсә, пушкаңны алса димәкче буласыңмы? Әйе. Мондый борылыш Замир белән минем Әхмәдиша абзый ярдәмендә язылган шартнамәдә каралмаган. Минеке түгел, юлда таптым. Әнә теге камык каршында ята иде. Сезгә илтергә барышым иде. Ярый әле йөрәк параларым үзегез очрадыгыз кебек, шүмәлә өстенә шүбиясың. Иң мөһиме, бер дә тукталып тормыйча, туктаусыз лыкылдарга, тикшерүчене арытырга. Шулай шаярып, дусларча сөйләшүләрдән соң Сәйид белән егетләре арасында үзара аңлашу, якынлык арта бара. Ләкин ул бер вакытта да шикне чыгарга, үзенә ахыргача якынаерга берәүгә дә ирек бирми. Пәйгамбәр белән мөридләр арасындагы шикне сиздереп тора. Тәҗрибәлерәк егетләр хуҗаларын эштән елмаеп тыңлыйлар. ГАИ белән мөгамәләнең ышанычлырак юлы бар. Документлар урынына ушына тыгыз итеп бөгәрләнгән акча төргәген төртәсе. Тегесе артык честный булып кыланса, сез взятка бирә дип уйладыгызмы? Миңа андый акчалар каян килсен? Бу штраф дисең. Милиция белән эш йөртүнең юллары күп инде аның.
Егетләрнең әле хуҗалары белмәгән үз серләре дә җитәрлек. Сәйит бик аралаштырмаска тырышса да, яшәү өчен көрәш аларны якынлаштыра. Машиналары кара-каршы очрашып узып киткәндә, сул кулларын киң җәеп алгы пыялага куялар. Үз кешеләрен яклап разборкага баралар. Кабан дуңгызлары кебек аркага артны куеп сугышалар. Пахан еш кына яшь хатыны кочагында йоклап кала. Эш зурга китсә, аның кирәге чыга. Шит кешене бер кайчанда утыртмыйлар, бомбить итмиләр, ягъни пассажир йөртеп акча эшләмиләр. Бусы билгеле бер каста клан әгъзалары өчен иң уят нәрсә. Андый йөртүчегә кул бирмиләр. Егетләр белән күңелле генә гәп корып утырганда Әхмәдиша карт йөгерә атлый килеп керә. Сәйит Яруллович, сезне телефонга, ашыгыч. Фердинатның хатыны шалтырата икән, еш-еш сулый, елаганы сизелеп тора. Фердинатны үтергәннәр, диде дә туктап төртелеп калды. Кайда, ничек? Урамда атып үтергәннәр, машинасы янында, машинасыннан чыгып барганда. Шулай буласын белгән идем мин, дип тагын үксергә керешә. Олы фаҗига турында хәбәр алганда ни әйтергә белми аптырап каласың. Юатудан файда юк, иң кирәкле сүзләре табылмый әле аның. Кадрия ханым, кайгыгызны уртаклашам. Күмүне оештыруны үз өстебезгә алабыз. Хәзер ул кайда? Моргта инде, кая булсын? Хәзер мин ярдәмчемне киреп алам да, шунда китәм. Тагын нәрсәдер әйтергә кирәк иде. Сезне ташламабыз. Хәзергә хушыгыз. Замирны чакырып алып, аңа башка егетләргә күмүне оештыру буенча эшләр кушты да, җир астындагы гараждан чит ил машинасын алып, үзе рульгә утырып, төп офисына юл алды. Эшкә узып торасы килмәде, сигнал бирде, таныш тавышка Хәлил килеп чыкты. Сакманов ярдәмчесенә карап алды. Инде берничә ел җылы бүлмәдә, кайгы хәсрәтсез утыру, вакытында өенә кайтып ашап килү, тәмтум белән берничә кат чәй ичеп килү, Хәлилнең тиресен шомарткан, чистарткан, шәшигенә тагын да сирәгәйгән. Кайбер кеше мөмкинлеге сәмәне була торып та үзен карамый, кулына нәрсә эләксә шуны кия. Нигъмәтуллин андый кеше түгел. Ул пычрак күлмәк, исерек итекче кулында булган туфли, химчисткада изелгән костюм кимәс. Күрәсең, ул җитешмәгән белемне, мәсьәләне хәл итү кыюлыгын, табигатьтән килергә тиешле җырлыкны затлы кием белән тулыландыра. Шулар исәбенә үзен расларга тырыша. Кем ничек булдыра ала инде? Өстендә ак костюм, шем кара ботинка. Кайгысыз әдәм баласы бар бит бу дөньяда, дип җиңелчә көнләшеп куйды Сакманов. Тачкың матур, диде Хәлил эшкә кереп утырып. Бик йомшак шаба. Утырып баруда бер шәркә шотланд виски җибәргән төсле рәхәт. Мондый машина астына кереп үләргә Анна Каренина да риза булыр иде. Һәм гамсез генә юк-бар турында сөйләнүен дәвам итте. Әлбәттә шәрабы гади булмасын. 15 ел имән савытта ятканы ләзем. Без дә кайчан шулай нык мотор урыннан күтәрелеп китә алырдай, төрекләр әйтмешли, араба ясый алырлар икән. Хәлил шүәкчеләр белән Төркиядә булып кайткан иде. Кирәксә кирәкмәсә дә төрек сүзләрен кыстырып җибәрергә, билдеклелеген күрсәтергә ярата. Төрек теле чок гүзәл тел инде, солтаннар теле. Синең бабаңнар телендә ханнар сөйләшмәгәнме? Ул күптәннән булган. Хәзерге хуҗалар урысча гына бәрәләр. Төрек теле гомумән кызык ләтчә. Иртән хатынга кычкырам. Миңа бер-ике бардак китер әле дим. Ул күзен тондырып карап тора. Миңа же нибары 2 шәшкә чәй кирәк. Караватымны таба алмыйм. Кая куйдыгыз дим. Ул яна берни аңламый. Ә миңа нибары галстук ләзем. Мин эре генә дуракта яисә тукталышта очрашырбыз дип чыгып китәм. Хәлилнең тагын бер сәер гадәтен яратмый Сәйит. Элек андый түгел иде сыман. Яши-яши кеше үзгәрә, мөхиткә җайлаша, якыннарының гадәтләрен сеңдерә килә икән. Үзен гел алдыйлар, ялгыш юлга тәрәләр, төп башына утырталар дип уйлыймы инде шунда, иң гади әйберне дә аңламаганга, ишетеп җитмәгәнгә салыша. Кабатлап сорый. Нәрсә дидең әле, хуҗам? Соңгы сүзгә юри басым утырта. Сәйит сорауын, фикерен элек 2-3 кат иренмичә кабатлый иде. Үзен кирәген аңлый, ишетә икәнен сизенгәч, теге кат-кат сораса да, кире әйтми башлады. Кәпшә дидем, Хәлил бей. Кирфексез соры күзләрен түгәрәкләп, Хәлил мәҗбүри булмаган сөйләшүен бүлә. Сәйит тизлекне юри арттыра. Ашыкма, Сәйит Яруллович, ГАИ радар белән тора. Штраф түләрбез. Ул мәхлукләргә дә яшәргә кирәк.
Әнә, Фердинанд теләсә нинди сумманы чыгарып салыр иде дә, инде булдыра алмый. Нәрсә булган аңа, диде Хәлил, һаман да ваемсыз гына. Һәр хәлдә Сәйиткә шулай тоелды. Атып үтергәннәр. Хәзер аны алырга моргка барабыз. Син күптән беләсеңдер дип уйлаган идем. Ни хикмәттер, Хәлил бей хәбәрне артык каударланмыйча кабул итте. Утыргычтан аска егылып төшмәде. Бу үлемне авыр кабул иткән, дәвамы буласын тоемлаган Сәйид тынып калды. Аңа кыен иде. 20-нче бүлек. Мансурны юлдан алырга дигән ныклы карарга килде Сәйид. Ысулы бер генә. Ыжмахка озату. Карар кабул итү белән аны үтәү арасында таныш булмаган юл ята. Шөреп кебек нык куллы сунарчы эчендә каты чикләүк булып чыкты бу шөгыль. Яши торган өй янында Мансурның үзе белән генә күрешү илләм кыен иде. Өстән иңә торган күрсәтмәләрдән котылып, тулы мөстәкыйльлеккә чыккан ресторан хуҗасы эшкә үзе теләгәнчә төрле вакытта йөри. Бер көнне фатирыннан сәгать 10-да чыкса, икенче иртәдә 11-дә генә кузгала. Бер очракта гап-гади кешедәй җәяүләп кенә китсә, икенче мәлдә үзен машина киреп ала. Кичләрен соң кайта, үзе генә булмый, дуслары китереп куя. Күп очракта шаулаша-гөрләшә 3нче катка узатып куялар. Машинада кагыйдә буларак һәр вакыт шәшбикәләр була. Соңгыларын өйнә алып менми машинада калдыра. Авылдан алып килгән дини әнисеннән курка диләр. 37 яшькә җитеп, бер тапкыр да рәсми өйләнмәгән икән. Әнисенең дөмеккәнен көтә дип усал елмаеп куйды шөреп, тар маңгаендагы сырларын уйнатып. Күз кырые белән генә машинадагы кызларга карап аласы килә. Якын килергә ярамый, хәтерләп калулар бар. Пахан аны кат-кат кисәтте. Йорт тирәсендә сине кеше түгел, эт тә күрергә тиеш түгел. Урамның икенче ягында үскән карт өянке төбен шөреп инде икенче атна саклый. Агач аңа күптәнге танышы кебек якын. Һәр кайрысын белә, аскы, өске ботакларын кат-кат санап чыкты. Айның тонык төссез карашы йортларны, асфальтны ваемсыз гына сыйпый. Шөрепнең үткен күзләре һаман 5 катлы кирпеч йортның урта ишегендә. Мансур кичке 11-дә генә кайтты өенә. Бер бүлмәдә азга гына ут алынды, тиз сүнде. Тамагын эшендә туйдыра, газета мазар укып күзләрен туздырмый. Өстәрәк шадра йолдызлар күз кыса. Аларга ни? Кеше үтерәселәре юк. Пахан Мансурны алырга 1 ай вакыт биргән иде. Икенче атна үтеп бара. Шөрепнең тәгаен көнне билгеләгәне юк әле. Барыбер котелогыңны ватам мин синең иптәш директор дип зәһәрләнсә дә, бер нигә дә исе китмәскә өйрәтелгән кеше дә тынычсызлана, борчыла, шарасызлыктан пошына башлый икән. Жирәбәнең Мансурга чыгуы очраклы гына булмады. Кыры сөт табу, Балтик илләренә алып барып сату өчен җаваплы Фердинандны кичке иңгер-миңгердә киң урамнарның берсендә көтмәгәндә, уйламаганда атып бетерделәр. Шунда урнашкан кибеттә эшләүче җирән чәчле, озын нечкә борынлы, зәңгәр күзле кыз белән роман кайнатып йөргән вакыты булган мәрхүмнең. Кайсы көнне сәгать ничәдә очрашуга килүен санап чыгарганнар да, машинасын бикләп ятканда, икенче машинаның арткы утыргычыннан винтовкадан 3 пуля сеңдергәннәр. Берсе башына, берсе аркасына, өченчесе кулына эләккән. Сату алу, алыш биреш өчен яратылган замана баласын олылап күмделәр. Ләкин аны берәү дә кире кайтара алмый. Ике нәрсә кала. Урыны жмахта, яткан туфрагы мамык булсын дип теләк теләү. Коръән чыгу, көннәрен уздыру яисә каны өчен үч алу. Фердинандны юлдан алып ташлауны Мансур оештырганны аңлады Сәйид. Әлбәттә, ул үзе мылтык күтәреп урамга чыкмагандыр. Йыланның аягын күрмәссең. Планлаштыру аның эше булуында шик юк. Бу үлемне түләүсез заяга калдырсаң, Мансур үзе дә, башка кланнарда дөрес аңламаслар. Шөрепне дәшеп алды. Ишекләрне яхшылап япты. Фердинандсыз да калдык сәнгать, диде Сәйид, тавышына мөмкин чаклы үкенү, сыктану, рәнҗү, сагыну төсмере бирергә тырышып. Хисләрен аңлы рәвештә тизгеннән ышкындырып, араларыннан изге бер кешене тартып алган билгесез көчне катлы-катлы итеп сүгәргә кереште. Эттән яралганнар, җирәнгеч, тузбаш йыланнар, үләт шакаллары, тотып суалчан урынына изәсе дә шуртанның азау тешенә җимгә куясы, бабайлар гөрзи белән умыртка сөякләрен ватасы.
Озак итеп, тәмләп туйганчы тезде ямсыз сүзләрне. Мин булай ук булдыра алмыйм дип күзләре дүрт булып көнләшеп утырды Шөреп. Төрмәдә утырмаган, каян өйрәнгән, килешеп тора үзенә сүгенү. Паханга хөрмәте артты. Күңелен урынына куеп тын тарткач, Сәйит сүзен җитди итеп төгәлләде. Миңа озак вакытлар ул җитмәс. Ышанычлы, төпле булган егет иде. Хәзер минем уң канатым, өметем булып, син калдың. Рәхмәт, шеф. Әңгәмәдәшенең күңелендә кирәкле хисси җай, уртак кайгы хисе тудыргач, Сәйит сүзнең икенче өлешенә күчәргә булды. Мәрхүм сине хөрмәт итүе, энесе кебек яратуы турында берничә көнлек сөйләп утырган иде. Чынлапмы? Шаяртып утырырга мин балачага түгел. Вакыты да үзең беләсең. Анысы хак. Синең аңа мөнәсәбәтең ничек? Ул сезнең ярдәмче, яше буенча олырак булгач, безнең буынны үзенә бик якын китермәде. Горурлыгы бар иде аның. Шуның аркасында дошманнары да җитәрлек иде. Дуслары күп булган, абруйлы кешене яратмаучылар, хәтта күрә алмаучылар табылмаса, аңлашылмас иде. Мин ул ягын артык белмим, диде студентлар белән аралашу барышында сөйләшергә ярата, шуннан тәм, ләззәт таба башлаган Шөреп. Фердинанд абиның миңа мөнәсәбәте җылы иде. Аның якты истәлеген аяк астында таптатабызмы? Әллә үч алабызмы? Кемнән аласың? Милиция үзе дә таба алмады. Кибеттән йөгереп чыккан хатын да 3 бөрек төсле девяткаларның төрле якка таралышуын гына күреп калган. Мылтыктан аткан кешенең юнәлтүчесе, өйрәтүчесе, ахыр чиктә яллаучысы була. Жазаны аткан кеше алырга тиеш. Сәйит сүз агышына үзгәрәк юнәлеш бирергә булды. Кулыма пистолет эләкте дип урамда төнге бердә шатыр-шатыр эт атып йөрүче тилеләр җитәрлек. Шөрепнең маңгаеннан күз төпләреннән салкын тир бәреп чыкты. Шпионнарын бөтен җиргә куйган, бер нәрсәне яшереп калып булмый, шашынып йөрүем турында хәбәр килеп җиткән. Тирәнгә кереп әрли башлар дип шүлләп ризалашырга ашыкты. Мин әзер, тик кемне, кайчан? Ирексездән ире тешләрен күрсәтеп елмаерга итте. Минем төп вазифам да шул түгелмесең? Шуның өчен эшкә алдыгыз, фатир бирдегез, машинага утырттыгыз. Мин барысын да аңлыйм. Сәйит аның сүзләрен игътибар буҗрасына алмады. Бу задание аерым очрак. Санап тотсаң, әҗере сиңа озакка җитәрлек булыр. Өстәмә түләрлек булгач, важный персонадыр малай. Хуҗа шәрехләвен дәвам итте. Эшне уңышлы башкарып чыга алсаң, мин моңа һич шикләнмим. 3 баксы долларны кулыңа аласың да, вакытлыча аска ятасың. Ягъни, күздән югалып торасың. Мин инде булып кайткан тарафларгамы? Кире анда эләгәсем килми. Хәзер мин семейный кеше. Юкла, Мәскәүгә китәсең. Торыр урын бар. Калганы үзеңә бәйле. Бир кулыңны. Ирләр булыйк дигән бер татар шагыйре. Аңа сөйләнүе җиңел. Кеше атасы юк. Хәзер тыңла дип, Сәйит кайчан кемне әтмәлләргә кирәклеге турында бик тәфсилле сөйләде. Фотосурәтләрен күрсәтте. Пахан белән бергә төшкәннәре дә бар. Икесе дә шибәр, таза, суксалар үгез башын тишәрлек ирләр. Исән калганы иркенрәк яшәсен өчен, берсе фаны дөньяны үз теләгеннән башка ташлап китәргә тиеш. Һәм кичекмәстән. Сөйләшеп, аңлашып беткәч кенә Шөрөптән сорап куйды. Курыкмыйсыңмы? Минем әби курыкканга куш койрыгы белән 5 ди торган иде. Курыкмаска әбиең өйрәткән булып чыгамы? Шөреп төрттүрүне аңлады, сыртын кабартты, шырпысын кабызды. Әбигә сүз тидермәгез. Ничек диләр? Изге җаные. Олы юлга чыгар алдыннан кәйфен күтәрү өчен әйтелгән шаяртуның кабул ителмәвен күреп, Сәйит Шөрепне тынычландырырга ашыкты. Ярый. Дуслар чагына. Папкасына кулын тыгып, санамыйча гына акчалар тартып чыгарды. Эндәшмичә егетнең ушына тоттырды. Әйтерсең лә канга буялган кулларын салкын су белән юарга сабын бирә. Бираздан соң әйтеп куйды. Бусы аванс. Хәерле юлга. Ходай белән әбиең сакласын үзеңне. Ярар сана. Һич урынсызга шаркылдап көлеп җибәрде. Калганы эш биткәч. Ярый, мин улактым. Юк. Син улакма. Җиңүче булып кайт. Шөреп ике атна инде шул эш белән мәшгуль.
Олы түрәләрнең жан сакчылары кебек Мансурның өен каравыллый. Максатлары гына үзгә. Юнсез иң кыйты әшәке эшләрне пахан миңа тапшыра. Әллә шана, әллә миннән котылу җаен карый. Кем белсен сүзенең төбендә ни ятканын. Мансур дигәннәре кирәкле кишер яфрагы күрәсең. Америкада да бер баш сөяге өчен шуннан артык түләмиләр дип ишеткән идем. Паханның белмәгән нәрсәсе юк. Мансурның башы үгезнеке кебек зур, маңгайына төзә дигән киңәшен биргәч, үз алдына уйлагандай, исенә төшергәндәй өстәп куйды. Чиканың соңыннан КГБ подвалларында гел маңгайга атканнар. Сире бар икән. Кеше тиз үлә. Күзләрендә атучының сурәте калмый. Хуҗасына каршы килеп, тәкъдимнән баш тарта алмаса да, $3000 бар бит әле ул. Шырып бик теләп алынмады бу эшкә. Аякларын тартмаган юлга чыкма икән. Ике атна карт өянке төбен юешләсә дә, тәгаен карарга килә алганы юк әлегә. Әүвәл үзендә Мансурга карата шәхси үч ялкынын дөрләтә алмыйча интекте. Фердинандны, кәттә кыланчыкны үтерергә ул кушкан ди. Шуннан дөнья үзгәрдеме? Галәм күчәре тирәсендә әйләнүдән туктадымы? Пахан, сине ул ярата иде дип салам кыстырган булды анысы. Үзеннән башка берәүне дә кешегә санамый иде Фердинанд. Үзе юкта хәтта Паханны да. Янәсе ул укыган кеше, университет бетергән, фәннәр кандидаты. Ләхет ул дустым, мөселман дине кушканча күмелгән һәр кеше өчен бер төсле алына. Дипломнарыңны кочаклап ят әнә кара җир астында. Ә без Регинаны тиз башында иркәлик. Мансур фатирының бер тәрәзәсендә шәүлә күренде. Шырып биноклен алды. Шәшәкле яулык бәйләгән баш юлны күзәтә. Озак басып торды тәрәзә кырында, жансыз сын булып. Малайын шулай зарыгып көткән изге ана Шырып күңелендә кытышкыш ашу, нәфрәт хисе уятты. Ул калтырана башлады. Бай кешене аналары көтә. Тапкан хатын мине мәче баласыдай ташлап киткән. Хәзер башкаларны иркәли, хөрмә ашата. Тәрәзә төбен саклаучы карчыкка ул гына да түгел, барча аналарга нәфрәте кытырынган диңгездәге дулкыннар төсле иреккә ыргылды. Тиздән шәчләреңне дию пәриидәй тузгытып, жансыз улың янында җылап утырырсың. Балда майда йөздең, җитте. Як-ягына карануыннан туктамыйча, хыялында туган явыз манзарадан канәгать калып, усал елмаеп куйды. Аңа шын ләззәтне салкын гәүдәсеннән бигрәк үлгән кешенең якыннары, әтисе, әнисе, бала чагаларының интегүе бирә иде. Хаста кешенең йомшак ястыкта жан тәслим кылуы бер хәл. Туганнары афәтнең якын арада киләсен белеп, сизеп, аңлап, тиздән терләсең, җайлашып, хәл тартып барасың дип тынычландырудан үзләрендә таяныч табып, саубуллашып кала алалар. Язмыштан узмыш юк. Тәңре үзенә алмаган әдәми затның әле булганы юк һәм булмаста. Анасы иркәсендә типтереп яшәүче Мансурга карата күңелендә ризасызлык кылмагы үрләде. Үч аласы килү нөктәле үпкәгә үсте. Ике атна эчендә Шырып үзе өчен ифрат кирәкле бер нәрсәне ачыклый алды. Мансур дүшәмбе көнне өеннән нәкъ 8:30-да чыга икән. Күрәсең, атна башында аларны кемдер улырак зат 9-га җыелышка, планеркага чакыра. Шул көнне тамгаларга да, бу тирәдә артык шу алмаска. Урам йомышы белән чыгарылган бәләкәй эт инде ничәнче кат Шырыпкә өрә-өрә ташланды. Өлкән яшьтәге хуҗа ханымның күз карашында чит ят егеткә артык җылы мөнәсәбәт сизелмәде. Сузарга ярамый. Дүшәмбе көнне 9:25 минутта Сталин дәврендә тыныч, иске урамда салынган 5 катлы ак кирпеч йортның кырый керешенә яшел Жигули килеп туктады. Аннан уртача буйлы, киң җилкәле милиционер чыкты. Кыска аяклары мөмкинлек биргәнчә эре-эре атлап эчкә үтте. Беренче катның яртысына җитеп тукталып калды. Фуражкасын салып, аннан алган рәсемне өйрәнә башлады. Кечкенә эт белән өлкән яшьтәге ханым урамга уздылар. Эт милиционерны иснәде. Ниндидер серне сизеп тә, берәүгә дә әйтмим дигәндәй күтәрелеп карады да, урамга кәнтрекләде. Мизгеле мәңгелек булып тоелган тынлык урнашты. Ниһаять, 3нче катта ишек ачылды. Мыгыр-мыгыр сөйләшү ишетелде. 2нче кат мәйданчыгында өстенә кара зәңгәр шевьет костюм, галстук белән оппак күлмәк кигән,
Türk Azerbaycan filmlarında Bahadırны, Ulu Хужаны, hiç югында yılgır alıp satarını oynauшы artistlarını hatırlatken şiber, мәһабәт ир peyda buldu. Işı tar, qara күн aslı botinklары bilen taş basqışqa хуҗаларча нык basıp asqa төшә. Вайымсыз гына милиционерга карап алды. Таныш булмаган ментның монда буталып йөрүенә гаҗәпләнеп тә өлгермәде. Кыска көпшәле кара наган хөкем әһленең кисәсеннән кулына сикерде. Шартлау тавышы яңгырады. Улы гәүдә абынгандай итте. Йыгылмады, уң кулы белән булдырга тотынды. Икенче пуля кырсагына килеп кадалды. Пистолет янә галифе шалбар эченә шумды. Улы гәүдәнең гөрсөлдәп ауганын көтеп торырга көче җитмәде. Үзен үзе үтерүче биектән ташланган кебек, күзләрен яман усаллык белән ялтыратып, урамга атылып чыкты. Машина киткән булып, пулялар алмыйча 120 килолы Мансур арттан килеп чыкса, Шөрепнең бөтен тәнен мәгънәсез, миһербансыз курку чолгап алды. Бузлы судан чыккандай калтырана башлады. Машинаның газ биреп торуын күргәч тә, аның кемгәдер нәрсә өчендер явызланып ашуы килде. Кычкыру, кемнедер кыйнау теләге уянды. Йөртүче Ринат эшнең уңышлы чыгуын, Шөрепнең гәүдәсе буйлап юан бау төсле, жансыз салынып төшкән куллары буенча аңлады. Көпчәкләр ыңгырашкан, эт шыйылдаган тавышлар артта калды.